İsəmisiz, sağmısız deyip sələmliyim sizlə min Nazlı Gül Sünğatova. Min Baybulat da әлігі сәлемлерге қушылам, құрмәлі достар. Siz Otnanın en popüler jırları hem jırşılarından тұрған muzikal qoyma hit paradын qarıysız. Alдағы минутларда әлігі жыршыларының соңғы яңалыклары турында ишетерсіз. Biz başlayız. Музыкал қойма хит парадын жыршы Ildus Sadıkov башлап жибәрә. Ildus dekabr ayında özünün konsertlары белән берничә җирдә чыгыш ясарга җыена. Шуңа күрә бу көннәрне репетициялар белән үтә, гастрольләргә әзерлек 100% бара. Озакламый тамашачыларын ул әле яңа җыр белән дә сөендерергә әзерләнә. Ә без әлегә Ildusның инде хит җырына әйләнгән композициясен тыңлап үтәбез. Orasını mı? İşi güzel olsayken mi? Oo. Ya kimsin bu? Ha, gafiyetlik. Сам здравствуйте. Ильдус Фаритович, в школе работает? Да. Здравствуйте, в 210. А ты да. Сен орға қысыңа қашан қайттың? Кеше. Беремін саған кеше орысың орын. Сен оғы с***аны лайытында орысың орын. Пеге тидіра қойтамыз тезгіне. Көрсетеміз саған орға кеше. Ненде ішті. Не ішті, беремін саған ішті орысың орын. Үйде. Қоя кеттің бұяққа. Үйде орысың орын, отла. Көрсетілміз саған орға қойтмағаның орысың орын. Ой, айда, олға қойтабыз тезгіне бұтар. Барқырымыз жоқ. Жүрілер шумда. Көрсетілмесің олға қойтмағаны. Шейсең орысың орын. Açtı, bar canımı yaktı, sağış bastı. Günlerimin yemi gitti, yıkılarımda kaçtı. Bar hislerim yaralarından taştı. Aytam indi, ağlıma. Aytam indi, aziz tugan yakılarıma. Ağılın düşüme kerip günlerin sataştıra. Şeşkesi deyman, dur kızları savundıra. Qaytam indi. Qaytam indi. Qaytam indi. Qaytam indi. Yıllar öten Bilem Avul qaytuğunu kütte Min şit bulmam bir qaşanıda Tuğan tübegimde Suyu utu yaşı yüreğimde Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tuğan yakılarıma Avulun düşüme kerip günlerin sataştıra Bulunu şeşkesi deyman Dur kızları savundıra Qaytam indi Avuluma Qaytam indi Aziz tuğan yakılarıma Avulun düşüme kerip günlerin sataştıra Bulunu şeşkesi
Alo, әне, исәнме? Улым, исәнме? Ничек хәлләрең? Рәхмәт, әне, яхшы. Улым, авылга кайту турында уйламадыңмы әле? Анда сине авылдашлар, дуслар, туганнарың бөтенесе сагынып китәләр. Уйлым инде, әне. Мин дә сагындым. Мин дә. Кайтам инде, авылыма. Кайтам инде, газиз туган якынларыма. Шунда эшләп шушы җирдә бәхетемне табармын. Авылымның тарихына яңа юллар язармын. Кайтам инде. Дуслар, сез музыкаль кайма хит парадын карыйсыз. Бирдә иң яхшы хит җырлар, клиплар һәм сез яраткан популяр җырчылар. Һәр атна саен алар үз лайыклы урыннарын алып баралар. Сүзне киләсе резидентка тапшырабыз, игътибар белән үзен карыйбыз. Ben big motor sinen resen İstelik idim inden Yokka çıktım min küpmen Özledim Hala aşıktar azından Jillerge açtım iken İstelerin yok irgen
Иң тырыш гаилә исемлегендә Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар булганын беләбез. Әмма аларның беренче сольный концерт куясын әле сезгә беренчеләрдән дуслар җиткерәбез. Нәкъ шулай, концерт Башкортстан якларында узачак икәнлеген дә әйтергә кирәк. Өстәвенә яңа елга кадәр бер җырлары дөнья күрәчәк. Ә инде яңа ел бәйрәмнәрендә шушы җырга клип төшерергә дә планлаштыралар алар. Хәйретдиновларга әлбәттә уңышлар телибез һәм инде клипларын да карап китәбез. Yaşar şiirde, tiksin yürek, tiksin diye, dime yürek. Yaşar şiirde, tiksin yürek. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Matürünler üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Başlar irten sayrı unut dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar şiirde Tiksin girek Назлыгөл, нәрсә һаман елмаясың да елмаясың? Әллә берәр яхшы хәбәрең бар инде синең? Әлбәттә, хәзер телевизор караучыларыбызны тизрәк тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясе белән таныштырып үтәсем килә. Минем дә аларны ишеткәнем бар. Бик беләсең килсә, материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә бер дә тешләми дип әйтергә кирәк. Чайкова 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Инде телефон номерларына килгәндә 216 57 25. Сочи стоматологиясенә рәхим итегез һәм елмаеп көлеп йөрегез, дуслар. Музыкаль кайма хит парадан әйләнеп кайтсак, сезне бик кызыклы җыр һәм клип көтә. Фирдус Тәмаев бу атнада популярлар арасында үзенең лаеклы урынын алды. Каршы алабыз. Min bitsine ızak gözlerim Şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim Min bitsine gittim küptenden Yoldaşım bularsan dedim durmuş kütkemede Min bitsine izli bir yaratam İsminle güngelimden kinde yaratam Min bitsine izli bir yaratam İsminle güngelimden kinde yaratam
Nadir jirde siyu saklagan Bizden barır yolumuzda baxit kaplasan Qaşık yarlar bizden gibi parlı atlasan Min bitsini izli bir yaratam İsminle güngelimden günde yanratam Min bitsini izli bir yaratam İsminle güngelimden günde yanratam Hey! Barlı yaşı alsan jirde güngelik kanagat Tarmışlarına nurlu itesi yüse kadar İnkişlik iz bu şikanda ihlas mehabet Yarada bilgenler için oturmuş raket Min bitsini izli bir yaradan İsminle güngelimden günde yanradan Min bitsini izli bir yaradan İsminle güngelimden günde yanradan Min bitsini izli bir yaradan İsminle güngelimden günde yanradan Min bitsini izli bir yaradan İsminle güngelimden günde yanradan Bu atnada muzikalik qo'yma hit paradining 6-chi bosqichini Elnar Sayfiyev yovlaydi. Elnar da gürletip ijat ite. Jırlar yazdıram hem kütüp alıngan klip da dünya kurdu deyol. Әлеге klipni TMTV telekanalında dostlar siz de ko'ra olasiz. Biz Elnar Sayfiyevning hit paradda qatnaşuvchi jırın sizge təqdim etamiz. İqtibar ekranlarga. Yaşisiler kile şunday rahat Yoktan gına jırlap ola көңіл Bir bayşanda işitmegen мұңы Жаным bilen tıyam jırlayım bugün Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Mehabetni bu bəxtini көрmegenmen Kıyaş iken zenger gökte silmegen bit Seyirulda bizning janla urmegen bit Bu dünyada sen varlığın
Достар, сіз TMTV телеканалда музыкаль койма хит парадын қарайсыз. 5-нче позицияны яулаган җырлы гаиләне дә каршылыйк. Алар Линара Батталова һәм Марат Галимов. Алар клип төшерү эшләре белән мәшгуль икән. Инде бу клипның премьерасы төгәл бер атнадан Ленарның туган көнендә менә шундый символик рәвештә булачак. Бу клипны көткән арада җырлы гаиләнең тагын бер романтик клибын карап китик әле. Bir sözüm var sina әйтеләсе, bir oyım var sina җиткерәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Бүләгем бар сиңа биреләсе, күрешәсе иде күрешәсе. Газиз кешем синең белән бергә, шатлык бар бүлешәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Җырларым бар сиңа җырланасы, бар хикәям сиңа сөйләнәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Ашым калды сиңа өлгертәсе, күрешәсе иде күрешәсе. Яратканым сиңа бары сиңа, гыйшкым бар белгертәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Үткәндәге кебек җылы иде, сөйләшәсе иде сөйләшәсе. Икебез генә калып икебез, гөрләшәсе иде сөйләшәсе. Сез беләсезме, кышның беренче көннәрендә ерак юлларга чыгарга киңәш ителми икән, беләйдеңме Назгөл? Әле ул көннәрне өйдә үткәрсәң яхшырак була да диләр. Менә йокы яратучы Рифат Зарипов мондый мөмкинчелек бирсәләр, ул бу вакытны йоклап үткәрер иде. Чөнки Рифат йокыны бик нык ярата. Әмма тамашачылар аның клипларынан мөкиббән аны яраталар. Алдагы мизгелләрдә күптән түгел генә дөнья күргән әниләргә багышланган клибын дуслар бергәләшеп тамаша кылыйк әле.
Dünya bulgaç enikey barsı bular. Biraz gına şiddet turabız. Sina qaytqaş qına irkelenip Bişikdägi sabı bulabız. Bugünde biti enikey biz yerimiz qanat taslarına sığınıp şeyingine birde sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Mürjelerden tağın tütün çığa Piş işinde temli beliştir. Zor zor itip bizge kisip dirdin. Keşkenesiz senin eleştir. Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat taslarına sığınıp şeyingine birde sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Tuğan yaktan жылы jiller ise Ellenkey munşa yakkanımı Günü tünü bizni kütesindir. Yıkılamışa aşıp kopkanı Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat taslarına sığınıp şeyingine birde sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Bugün de biti enikey biz yerimiz qanat taslarına sığınıp şeyingine birde sulanmasın biz qaytırбыз birge jıyılıp. Biz qaytırбыз birge jıyılıp. Келесі жүрші Динара Саид Батталованың хәлләре яхшы, Аллаға шүкір. Көптән түгел генә яңа җыры да дөнья күргән икән. Тормышта да барысы да үз агымы белән бара. Аллаға шөкер дип сөйенеп сөйли җырчы. Дуслар, без дә сезне тапшыруыбызның партнеры Сочи стоматологиясе белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән сыйфатлы материаллар. Чеков 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашканнар. Телефон номерлары 216 57 25. Сочи стоматологиясе белән елмайып яшәгез. Нәкъ безнең сыман, Без хит парадыбызны алга таба дәвам итеп, Динара Саид Батталованың TMTV Production командасы белән төшерелгән клибын сезгә тәкъдим итәбез.
Sağışlarga salma özüngene Yazmış şulay gümür yazgan iken Sabır et seni bul düzümüle Yılama seni balam men ketkeştim Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama seni balam men ketkeştim Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama sen balam men ketkeştin Ağır bulur sen sığılma Sen de men adıga okup dursan Menim haller yaxşı bulurla Ertan erdük terezene kelip Jiller bulup teres qoğırman Balalarım sağ selametdir Men canıma dava tabırman Yılama sen balam sabır bul sen Durmuşunu kora alga bar Yeneşende senin tuğanların Sigen yarın bulur sen apar Min köklerden sen bakıt dile Düşlerine kelip kırırmen Ağırlıklar sen atidirmişe Yeneşende saklap yürürmen Min köklerden sen bakıt dile Düşlerine kelip kırırmen Ağırlıklar sen atidirmişe Yeneşende saklap yürürmen Ağırlıklar sen atidirmişe Yeneşende saklap Estradanın tağın bir jırlıq ailəsində zor şatlықlı yanalıq. Рәфина Ғаниуллина һәм Разил Камаловның төпші кулларына 1 яш тулган һәм ул шундук тәпи киткән. Ижадка килгәндә алар инде тиздән халыкка яңа җырларын да тәкъдим итәчәкләр. Ә без хәзер сезнең игътибарыгызга TMTV Production командасы белән төшерелгән клипны дуслар тәкъдим итәбез. Бергәләшеп карыйк. Зәңгәр күк шәшкәгә ошаттым күзләрең Колакта яңгырый ярату сүзләрең Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам Җилләргә ияреп барымны артыңнан Елларның агышын ашарга юрама Кайт әйдә соң түгел сылама Мәхәббәт ярына Çakıram Jillerge iяреп barımı артынан Yıllarның ağışın aşarga yorama Kayt әйдә әлегә соң түгел Сылама
Qaytayda qayt мәхәббәт ярына. Синде кайт күңелем, гел сине сагына. Назыңны җылыңны саклый бит кочагым. Дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт дип чакырам. Җилләргә ияреп барыймы артыннан. Елларның агышын ашарга юрама. Кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра. Җилләргә ияреп барыймы артыңнан. Елларның агышын ашарга юрама. Кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам. Җилләргә ияреп барыймы артыннан. Елларның агышын ашарга юрама. Кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Эксклюзив яңалыклар, яңа чыккан тапшырулар, булар барысы да безнең социаль челтәрләрдә. ТМТV белән бергә бул. Языл, күзәтеп бар, фикереңне калдыр. Хөрмәтле тамашачылар, бу атнаның җиңүчесен игълан итәргә санаулы гына минутлар калып бара. Аңа кадәр барлык резидентларыбызны тагын бер кат карап чыгыйк әле. Авылын төшемә кереп төннәрен саташтыра. Булын чәчкәсе дәй матур кызлары сагындыра. Adashma җилләрдә, җил долыда йөрмә.
Мәхәббәт ярына кайт дип чакырам, җилләргә ияреп барымны артымнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел зылама. Җырчы Илдар Насиров бик актив спорт белән шөгыльләнә башлаган. Бик кардинал үзгәрешләр көтелә ди ул үзе. Һәр көне үз өстендә эшләргә яратучы җырчы бу атнада популярлар арасында беренче урынны яулады. Илдарны әлбәттә котлыйбыз һәм инде сүзне үзенә тапшырабыз. Рәхим ит, Илдар. Дуслар, атаның иң яхшы җырчыларын сезгә тәкъдим иттек. Аларны Музыкаль Каймак хит парадының баскычлары буенча урнаштырып та чыктык. Мин Байбулат һәм Назлы Гөлсөнгатова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, исән-имин булыгыз.